Тапшыруны дәвам итеп, экраннар алдына Иске Кулатка бистәсендә гомер кичерүче хөрмәтле милләттәшебез Сания Муратовна Рахматуллинаны чакырып алабыз. Бүген ул үзенең 70 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Шушы онтылмаслык гомер тантанасы белән ихластан Иске Кулатка район үзәк хастаханәсенең аш пешерү бүлегендә хезмәт иткән элеккеге хезмәттәшләре Адилә Әнвәровна, Мәүлигөл Хусаиновна, Равиля Мавиевна, Руфия Мунировна, Римма Камилевна, Галия Гаязовна һәм Галия Рязаповна кытлап, йөрәк төрләреннән чыккан иң җылы теләкләрен җиткерәләр. 70 яшь кешенең ак сакал булу вакыты. Илнең күрке, яшьләрнең киңәшчесе булу чоры. 77 дөнья куу вакыты үтте. Алла бүләк иткән калган гомереңне ахирәт гамәлләренә ныклап тотынырга вакыт җитте дигән сүз. Без белгән гаять актив, күркәм тормыш алып баручы хезмәттәшебезнең дә әнә шул җитлеккән гомер бәйрәме килеп җиткән. Кадерле без, син безнең иң якын кешебез, горурлыгыбыз. Гомергә үз тырышлыгың, максатчанлыгың белән без дусларыңны, хезмәттәшләреңне сокландырып яшисең. Тормышта җиңел, тапталган юллар эзләмәдең. Үз сукмагыңны үзең ярып бардың. Гомерең авыр хезмәттә үтте, пешекче булып эшләдең. Без бик күп нәрсәгә синнән өйрәндек. Гомердә дә киңәш бирергә дә, өйрәтергә дә авырсынмадың. Шунлыктан без гел сине хөрмәтләп яшәдек. Тормыш юлың игелек һәм михрибанлык белән тулы. Сабырлыгыңа да сокланырлык. Кайчан бармыйк, йортыңның ишеге ачык, якты йөзең белән каршы аласың. Безнең өчен җан атып яшәвеңә чын күңелдән рәхмәт әйтәбез. Юбилеең котлы булсын. Гомер елларын санамыйча, тормышның һәр көненнән, мизгеленнән тәм табып яшә дә яшә әле. Синдәге рух ныклыгы, ихтыяр көче гасырларга җитәр. Саулык, саулык, тагын бер тапкыр саулык телибез сиңа хезмәттәшебез. Гомер бәйрәмең мөбарәк булсын. Сәламәт бул. Якыннарыңның кадер-хөрмәтенә уралып, иминлектә озын-узак гомер кичер. Күзне ачсак, искә төшәсең син. Күзне йомсак, төшкә керәсең. Сагынып көтүеңне сиземлибез. Теләкләрең яттан беләбез. Оша-оша йөгереп барабыз да, сөенечләр төяп китәбез. Без бит сине өзелеп яратабыз. Без бит сине хөрмәт итәбез. Горур башың бер кайчан да имә. Җирдә салган эзең яктыла. Кылган гамәлләрең изгеләрдән. Рәхмәт яусын сиңа барсына. Котлы булсын гүзәл юбилеең. Бездән теләкләрне кабул ит. Шушы килеш исәнлектә бары, 100 яшеңә кадәр барып җит. Хөрмәтле Сания Муратовна, элеккеге хезмәттәшләрегез юллаган матур җырны да сезгә бүләк итеп тапшырабыз. Кабул итеп алыгыз. Gürletip yaşap kal, izgelik eşlep kal. Ukinirge gene yazmasın. Beni bizden şirge Gilme gelmen gege Varımızda Unak bu dünyada Kimge gitme yazgan Kim sonrulap kim aldan Varısı da Yazmışım kulunda
birli nigine bulsa da Güneller dolsa da Dünyada yaşağı güneller Yazmışım kolunda varsa da Yazmışım kolunda Turmuşunun mağnesin Yaşav qaidesin Bik soňlar